Библиядан алынган тарих. Иисус апостоллары белән хезмәт алып барганда, күп халык төрле шәһәрләрдән аның җанына җыелганнар. Ул шактый халыкны күреп бик жәлләгән. Алар көтүчесез сарыклар кебек булганнар. Иисус аларны күп патшалыгы турында өйрәтә башлаган. Күп вакыт үткәннән соң апостоллар әйткәннәр: "Иисус, кич җитте. Монда аулак җир, халык ач, аларны кайтарып җибәрергә кирәк. Үзләренә якын тирәдәге авыллардан ашарга сатып алсыннар." Иисус әйткән: "Сез аларга үзегез ашарга бирегез." Апостоллар исләре китеп: "Бу кадәр кешеләрне без ашата алмыйбыз." Иисус аларга: "Сездә күпме икмәк бар? Барып карагыз әле." Алар белешкәч: "Бездә 5 икмәк белән 2 балык кына бар." Иисус үзенең апостолларына халыкны төркемгә бүлеп чирамгә утыртырга кушкан. Алар шулай эшләгәннәр. 50-шәр, 100-әр кеше утыртканнар. Иисус 5 икмәк белән 2 балыкны алып, күккә карап, иман иткән. Халыкка сындырып өләшер өчен икмәк белән балыкны апостолларына биргән. Бөтен халык туйганчы шатлана ашаганнар. Аннары калган балык белән икмәк сыныкларын җыеп 12 кәрзингә тутырганнар. Тамак туйдырган иратларның гына саны 5000 булган. Бу хәлне күреп, кешеләр бер-берсенә әйткәннәр: "Дөньяга килергә тиеш булган пәгамбәр чыннан да шушыда. Чыннан да шулда." Алар Иисусны үзләренең патшасы итәргә теләгәннәр. Иисус апостолларыннан сораган: "Халык мине кем дип кабул итә?" Алар аңарга: "Сине пәйгамбәр дип сөйлиләр." Иисус аларга: "Сез мине кем дип кабул итәсез?" Балыкчы Питер булай дип җавап биргән: "Син Христос, Алла улы." Иисус анарга: "Питер, син бәхетле. Моны сиңа кеше түгел, ә минем күктәге Атам белдерде. Минем Христос булуымны бер кемгә дә сөйләмәгез." 6 көннән соң Иисус иман итәргә дип Питерны, Яковны, Иоаннны үзе белән тау башына алып менгән. Иман иткән чакта Иисусның җизе балкып, өстендәге киемнәре ап-акка үзгәреп, жалтырап торган. Аның җанында Моисей белән Илья пәйгамбәрләр булганнар. Аның дөньядан ничек китүе, хезмәтенең тормышка ашырылуы турында сөйләшкәннәр. Шунда Питер Иисуска әйткән: "Безгә монда шундый яхшы." Шунда ук аларны болыт каплап алган һәм тавыш ишетелгән: "Бу минем жараткан улым, аның сүзен тыңлагыз." Бу тавышны ишеткәннән соң апостоллар куркып шунда ук җиз түбән капланганнар. Иисус җаннарына килеп аларга кагылып булай дигән: "Торыгыз, курыкмагыз." Алар күтәрелеп карагач, Иисустан башка бер кемне дә күрмәгәннәр. Шулай итеп, апостоллар исләре китеп, аның Христос, Алла улы булуына тагын да күбрәк ышанганнар.